Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Безнең Ишегалды республика программасы буенча эш дәвам итә. Алабугада быел 34 ишегалды төзекләндереләчәк. Үзара салымның файдасы Түбән Кама районында яшәүчеләр активлык күрсәтә. Сәләтле балаларга ярдәмгә, сәләт мәктәбе укырга керергә җыенучы балаларга әзерлек курсларын ача. Минималь хезмәт хакыннан да кимрәк булган 12130 сум акча түләүне булдырмаска кирәк. Бу конституциягә каршы килә. Федерация советы әгъзалары белән очрашуда ил президенты Владимир Путин шул хакта белдерде. Гражданнарның яхшы яшәве, керемнәренең артуы хакимиятның өстенлекле юнәлеше. Президент билгеләп үткәнчә, хөкүмәт алдында киләсе елда халыкны эш белән тәэмин итү бурычы куелган. Кешеләргә тиешле эшкә кабат тотынырга булышырга кирәк. Владимир Путин шулай ук дәүләт хозусый хезмәттәшлектән тулырак файдаланырга тәкъдим итте. Моңа мисал итеп Мәскәү Казан тиз йөрешле автомобиль юлы төзелеше проектын үрнәк итеп китерде. Аны 2024 елда салып бетерергә планлаштыралар. Пройдет по территории 6 субъектов Российской Федерации. В этот проект инвестирует более 650 миллиардов рублей. Этот проект даст импульс деловой активности, усилит экономические связи и повысит инвестиционную привлекательность регионов Центральной России и Поволжья. Поможет полнее раскрыть их уникальный туристический потенциал. Казанда республика президенты Рөстәм Миңниханов Мысты Трест компаниясе генераль директоры Владимир Власов белән юл инфраструктурасы турында фикер алышты. Очрашу хөкүмәт йортында үтте. Кайбер башка актуаль юнәлешләрне дә тикшерделәр. Казан Кремлендә Алтай республикасы белән төрле өлкәләрдә хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Олег Харахордин җитәкчелегендәге делегация башкалабызга эш сәфәре белән килде. Хезмәттәшлекнең перспективалары күп төрле. Алтай делегациясен аерым икътисади зоналар төзү һәм туризмны үстерү тәҗрибәләре кызыксындырды. Безнең Ишегалды республика программасы буенча Алабугада 23 ишегалды төзекләндерелә. Тагын 10 ишегалдында шушы көннәрдә эшләр башланырга тиеш. Төзекләндерүне октябрь ахырына кадәр тәмамлау планлаштырыла. Төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалыгы департаментында билгеләп үтелгәнчә, төзекләндерү өстәмә эшләр сәбәпле кичектерелгән. Мәрҗани урамындагы 28-30 йортларның Ишегалды 4 микрорайонда яшәүчеләргә яхшы таныш. Биредә яңа елны каршылау, балаларны яклау, республика көне тамашалары, башка бәйрәмнәр уза. Быел Ишегалды безнең Ишегалды республика программасына керде. Ишегалды мәйданы зур иркен, 340 фатирга исәпләнгән. Что сказать, когда все хорошо. Безнең Ишегалды бөтенләй начар хәлдә түгел иде. Тагын да яхшыртырга җыеналар. Яңа асфальт җәйделәр, эскәмияләр куялар. Уңайлыклар күпкә арта дип ышандыралар. Биредә бордюр ташларын алыштырганнар, яңа тротуар һәм подъезд алды мәйданчыклары төзелгән, асфальт җәелгән. Ишегалды үзәгендә яңа җәяүләр юллары барлыкка килә. Балаларга өстәмә уен җиһазлары урнаштырыла. Манарага охшаган иске тауларны сүтмиләр. Чөнки күп еллар буена кешеләр аларга ияләшкән. Төзекләндереп, яңадан буярга җыеналар. Вся зона она разделена на несколько частей. Это игровая. Барлык зона беренче өлештән тора. Уен зонасы да, спорт җиһазлары да. Сәхнә үзе элеккеге урында кала. Бердән-бер асфальт каплама булачак. Барлык җәяүләр, тротуарлары да үзгәрә. Яктырту системасын алыштырабыз. Күпкә яктырак булырга тиеш. Быел Алабугада 9 ишегалды төзекләндерелә. Аларга Домоправ эш идарәче компаниясе хезмәт күрсәтә. Мәрҗани урамындагы 14-нче, 16-нче һәм 18-нче ишегалды территорияләрдә төзекләндерелә. В настоящее время по дому Марджани 18 уже начали проводить работы. Двор это у нас Хәзерге вакытта Мәрҗани урамы 18-нче йорт ишегалдында эшләр башланды. Биредә шулай ук тротуар юллары да торгызыла. Балалар өчен зоналар бөленә. Спорт җиһазлары куела. Комлык, каты көнкүреш калдыклары өчен мәйданчык булачак. Шәһәрдә барлыгы 34 ишегалды яңартылачак. Аларны төзекләндерү эшләрен октябрь ахырына кадәр тәмамлау планлаштырыла. Бу вакытта кадәр барлык ишегалларында яктырту баганалары, кече архитектура формалары, эскәмияләр, урыннар, спорт һәм балалар өчен уен мәйданчыклары урнаштырып бетәчәк.
Фанис Мөхәммәтов, Әлфина Хуҗина, Михаил Филатов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. 2019 елда Татарстан халкын диспансерлаштыру вакытында йөрәк кан тамырлары авыруларын ешрак ачыклаганнар. Һәр 13-нче кешедә патологик кимчелекләр табылган. Бу хакта Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Республика сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре сөйләде. Шулай ук йөрәк кан тамырлары авыруларының халыкның үлем китем сәбәпләре арасында беренче урында торуында искәрттеләр. 29 сентябрьдән 1 октябрьгә кадәр Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәге мәйданчыгында кардиологларның Россия илкүләм конгрессы узачак. Әлеге чарада төрле юнәлешләр буенча 160-тан артык симпозиум планлаштырылган. Бу көннәрдә Буа районының Килдурас авыл җирлегенә кергән 4 авылда да юллар салына. Барысы да үзара салым акчасы хисабына. Аларда яшәүчеләр авылларны шул рәвешле тернәкләндерү мөмкинлегенә сөенеп бетә алмый. Чираттагы репортаж шул хакта. Килдураслылар үзара салым акчалары җыелуга, аларга башкарыласы эшне һәм аның нәтиҗәләрен көтә башлаган инде. Аны җан башына 500 сум күләмендә җыйганнар. Хәзер әнә әле бер, әле икенче урамда таш юллар иелүгә шатланып бетә алмыйлар. Менә Аллага шөкер, без Гагарин урамында торабыз. Гагарин урамының битте дисәк тә була. Аның бер әлеше калды. Һәм Иске Лаша ул ягында, Ленин урамында бөтен урам буе белән төзелеп бетте. Аллага шөкер. Инде калган көннәрдә дә Алла теләсә безнең хәзер тагын Лаша ягында Татарстан урамы, Муса Җәлил урамы бетте кебек. Инде Фатих Кәрим урамын әзгенә тоташтырасы калды. Һәм инде күрәбез менә юлларыбыз шөкер, иншалла ясап бетерделәр дип әйтергә кирәк. Һәм инде күрәбез тигезләделәр. Бик матур чыкты дип әйтәм. Инде тырышын вакыт күрсәтер. Һәм инде шанам, бу юлларыбыз инде бишмәс дип. Авыл җирлегенә барлыгы 7 авыл карый. Шуларның 4-сендә бу ел 1 чакрымнан күбрәк арада таш өслекле юл салына. Эшләрне МПП ЖКХ оешмасы эшчеләре башкара. Бу карашны халык үзе карап тикшереп торды. Һәркем үзенең интересе бар дип әйтик. Үзенең урамына салынганлык белән, шуның белән алар бу организация эшенә канәгать, булар яхшы булды. Икенче елларда да ни юк, лицензия юк дип әйтик. Юллар нормально. Бүгенге көндә юллар салу төгәлләнеп килә. Күп калмады, Казма дигән авылда безнең бетереп юллар ясалып бетә. Тагын 1-2 елда шу авылларда да бетә дип әйтәм. Авыл җирлегендә әлеге үзара салым средстволарына башка яңарту эшләре дә башкарыла. Бәпки дигән авылда чишмә яңартылды. Кабалан дигән авылда зиратка сарай ясала. Бунадан башка да бик күп эшләр башкарыла. Рәхмәт президентыбызга, безнең республикада шундый күп программалар булуына. Бүгенге көндә спорт площадка ясалып ята дип әйтик. Эш авылга урамлар кертелде жаңадан. Шундый эшләр. Юллар яңартылып беткәч, авылларда зират эшләрен карарга планлаштыралар. Алсу Сәмигуллина, Вакыл Камалтдинов, Татарстан яңалыклары. Түбән Кама районында яшәүчеләр үзара салым җыюшында актив катнашалар. Әйтергә кирәк, әлеге программа республика бюджетыннан да финанслана. Халыктан җыелган һәр бер сумга бюджеттан 4 сум өстәлә. Әлеге чараларга юллар салына, зиратлар рәткә китерелә, су белән тәэмин итү мәсьәләсе хәл ителә. Хәзер эшләр Ширамәт авылында да ахырына якынлашып килә. Биредә балалар өчен уен мәйданчыгы барлыкка киләчәк. Төрле уен җайланмалары, тагыннар куелган балалар мәйданчыгы инде әзер диярлек. Бары брусчатка җәеп бетерәсе һәм әйләнә-тирәне рәткә китерәсе кала. Биредә өлкәннәр дә спорт белән шөгыльләнә алачак. Балалар мәйданчыгы белән футбол кыры үзара салым акчалары хисабына төзелә. Чөнки программа бик отышлы ди Ширамәт авылында яшәүчеләр. Халыктан җыелган һәр бер сумга бюджеттан 4 сум өстәлә. Җирле хакимият та үз өлешен кертә. Детский площадка ясарга инде балалар шат безнең, минем үземнең 2 бала бар. Монда гел уйнарга бик әйбәт, бик матур. Балалар өчен акча не жалко, как говорится. Вот, шулай. Барса матур. Рәхмәт. Ширамәт авыл җирлегендә үзара салым акчаларына башка эшләрдә тормышка ашырылган. Мисал өчен Поповка белән Камский бистәсендә урам яктырткычларын урнаштырганнар. Киләчәктә чүп контейнерлары өчен мәйданчык та булдырырга уйлыйлар. Әлеге сорау чираттагы җыенда күтәреләчәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар.
Сәләт мәктәбе киләсе елга укырга керергә җыенучы балалар өчен әзерлек курсларын ача. Шулай ук октябрь уртасыннан һәр теләгән студент Сәләт яшьләр берләшмәсенең Әйдаманнар мәктәбен уза ала. Рәсми сайтта гариза тутырырга кирәк. Болар хакында Татар-Информ мәгълүмат агентлыгында узган очрашуда сөйләделәр. 51-нче мәктәп базасында айрым сыйныф форматында Сәләт мәктәбе эшли. 1-нче сыйныфта 11 бала белем ала. Максатлары дәүләт ярдәме белән тулы мәктәп оештыру. Киләсе елга укырга керергә җыенган балалар өчен әзерлек курслары ачыла. Укыту программасы киң кырлы. Программага килгәндә, әлбәттә, алар дәүләт стандарты буенча укыйлар. Һәм тагын аларда шундый төрле мөмкинлекләр бирелә. Төрле яклап, өлгер балаларны үстерергә. Өстәмә дәресләр дә бар, мәсәлән, хореографиядан, вокалдан, изодан. Дәресләр татар һәм рус телләрендә уза. Инглиз теле фән буларак өйрәтелә. Укыту процессы Сәләтнең барлык базаларында үтә. Ә балаларны курсларга терәкләре, телне белү дәрәҗәләре буенча җыялар. Бу җәйне без башка еллардан аермалы буларак 1 июльдән башладык. Июнь айын әзерләндек һәм көттек. Һәм безнең бу ел балалар, катнашучылар бары тик Татарстанның республикасыннан гына булды. Төрле районнарыннан, барлык районнарыннан дип әйтсәк була, һәм шәһәрләреннән. Инде башка төбәкләрдән һәм башка илләрдән безнең катнашучылар онлайн форматта катнаша алды. Россия төбәкләре һәм чит илләрдән килә алмаучылар өчен Билләр форумында махсус мәйданчык та оештырылган. Быел Сәләт форумында 7000 бала офлайн һәм 12000 бала онлайн режимында катнаша алган. Балаларның нинди шартларда яшәгәнен әти-әниләр дә күзәтеп торган. Бу минемчә бик зур күрсәткеч. Икенчедән, бик зур рәхмәтләр әйтәбез ел дәвамында, чөнки әлеге җәй ул чыннан да үзенә күрә ниндидер яңа хисләргә бай иде, яңа авырлыкларга. Тик шул вакытта мин зур рәхмәт итәсем килә сезнең газетларны укучы, хәзерге вакытта безне туры эфирда караучы Әйдаманнарга, чөнки июль башына кадәр без әле түгел бер нәрсәне дә белми идек, ягъни майда, июньдә һәр вакытта тулар күчеп барды һәм шул вакытта без аланнар санын саклап кала алдык. Почти саклап кала алдык дип әйтсәк була, чөнки безнең регионнарда узучы аланнар гына үткәрелмәде. Калган аланнарның барысы да тулы форматта узды һәм мин кемгә беренче чиратта рәхмәтемне әйтәсем килә, ул да Әйдаманнарга, чөнки алар ахыргача бер нинди эшләренә дә ташланмыйча, теге аланнар булмый, мин киттем дип әйтмичә, безнең аланнарга бардылар һәм үз эшләрен югары дәрәҗәдә бик яхшы башкардылар. Шуңа күрә беренче чиратта менә аларга зур рәхмәт. Сәләт белемгә, фәнгә тартылган. Акыл сәләтләрен төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда күрсәткән балаларны барлау, сайлау, үстерү мохиты. Ул Татарстанның барлык районнары, Россиянең дистәләгән төбәге, якын һәм ерак чит илләрдә яшәүче, татар телендә аралашучы һәм татар телен өйрәнергә теләүче яшьләрне берләштерә. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Көз көннәре гадәттә салкын тиеп төрле йогышлы авырулар таралучыры. Быел шуларга өстәп COVID-19 вирусы таралу куркынычы да бетмәгән. Бу эпидемиологик хәлне тагын да кискенләштерергә мөмкин. Мондый шартларда нинди саклык чаралары күрергә, прививкалар ясатуның нинди файдасы бар? Шушы көн үзәк сорауларга ачыклык кертү өчен без Идел буе федераль округының баш фтизиатры, медицина фәннәре докторы Равил Шамил улы Вәлиевкә берничә сорау белән мөрәҗәгать итәбез. Равил Шамилович, исәнмесез? Быелгы сезонлы авыруларның үзенчәлекләре нәрсәдә? Кайсы авыруларның көчәюен фаразларга мөмкин? Инде быел дөрестән дә бик каты үзгәрешләр булды. Ишетеп тә, инде телевидениедә буенча да, радиода да әйтелә, коронавирус дигән авыру бар. Бу яңа авыру, бу авыруны әле бөтенләй табиблар да белеп бетерми дип әйтеп була. Ул иммунитетка бик аның зыяны бар дип әйтеп була. Шуның өчен инде коронавирус белән бергә бәйле авырулар, шул ук менә без әйтәбез инде сезон грипплары дип, вирусный инфекциялар дип әйтәбез. Инде аларның үзгәреп уздыруы мөмкин. Һәм инде дөресен әйтергә кирәк, менә без бүгенге көндә әзрәк инде куркып торабыз дип әйтәбез. Әгәр кешеләрдә коронавирус белән грипп бергә булса, ул вакытта аның зыяны бик каты үзгәрергә, бик көчле булырга мөмкин. Коронавирус үзенең көчен күрсәтте, кызганычка каршы инде менә грипп белән чагыштырганда аның йогышлыгы 3-4 тапкыр артыграк дип әйтеп була. Бердән икенчедән инде аның
авырлыгы да грипп белән чагыштырганда ешрак авыр хәлдә булырга мөмкин һәм инде кызганычка каршы үлемгә дә кешене китерергә мөмкин. Шуның өчен инде менә безнең хөкүмәт тырыша инде вакцинациядә уздырырга, әйтәләр инде менә бүгенге көндә гриппка каршы вакцинация уздырырга кирәк. Аннан соң инде коронавируска дип бу очракта әйтәсем килә, дөрестән дә вакцинацияны уздырырга кирәк, ләкин инде менә бүгенге көндә тәкъдим итәләр гриппка каршы вакцинация узгачтан 2 атнадан инде икенче вакцина ясап була дип. Менә мин инде бу минем фикер дип әйтеп була. Иммунитет гриппка каршы 1 ай эчендә булачак һәм 2 атнадан аңа әгәр дә бүтән вакциналар кертәләр икән, ул вакытта файда урынына зыян да китерергә мөмкин. Шуның өчен әзрәк монда сак булырга тиеш дип әйтәм. Вакциналар турында әйттегез, тагын нинди саклык чараларын күрергә тәкъдим итәсез? Иң беренче инде әйтергә кирәк, менә кеше сакланырга тиеш. Үзен менә тик торганда гына әйтмиләр бит, Аллаһ Тәгалә әйткән, инде әйтәләр менә сакланганда гына саклыйм дип тә Коръәндә дә язылган. Һәм бу очракта инде әйтәсем килә, төрле гигиена чараларын күрергә тиеш кешеләр. Алар гына дөрестән дә кешегә файдалы, кешегә инфекция күчмәүлеге мөмкинлеген тудырмый. Сезонлы авырулардан тыш башка йогышлы чирләр, әйтик, туберкулез белән хәл ничегрәк? Менә кызганычка каршы безнең инде шушы быел туберкулез белән авыру саннары үсәргә мөмкин. Һәм бүген менә инде безнең сәламәтлек саклау министры Мурашко Михаил Альбертович Нью-Йоркта Бөтен дөнья саклау оешмасының утырышында булачак һәм алында доклад ясаячак. Моңа хәтләре менә узган атнада безнең Бөтен дөнья туберкулезга каршы конференциясе узды. Беренче тапкыр онлайн режимда узды. Без менә бөтенебез компьютер ашагына аралаштык. Һәм инде Бөтен дөнья күләмендә туберкулез белән авыручыларның саны артырга мөмкин 50%-ка хәтле дип әйтәбез. Бүгенге көндә авыру һәм туберкулездан үлүчеләрнең саны 50%-ка артырга мөмкин. Без 2013 елга хәтле кире кайтарга мөмкин. Дөресен әйтергә кирәк, менә шушы соңгы елларны 2010 елдан 20 елга хәтле без 10 ел эчендә авыру саннары 2 тапкыр кимегән иде, инде туберкулездан үлүчеләрнең саны 3 тапкырга кимегән иде. Кызганычка каршы менә шушы инде шифаханәләре, шифаханәләре, хастаханәләре җабылган аркасында инде кешеләрнең табибларга мәгълүмат итүе мөмкинлеге кимеде, профилактик флюорографиялар узуда кимеде. Шуның өчен инде менә хәзер безнең бу инде карантин чаралары кимегән вакытта мин тәкъдим итәм һәрбер кешегә вакытында флюорография узарга. Коронавирус үзе иммунитетка бара, грипп үзе иммунитетка бара. Элек-электән без әйтәдек, кеше гриппны уздырган булса, авыр формада, ул вакытта анда туберкулез булу мөмкинчелеге арта дип, шуның өчен инде флюорография узарга тәкъдим итәдек. Коронавирус вакытында ул тагы да арта. Шуның өчен инде менә бөтен кешегә тәкъдим итәм вакытында флюорография узарга. Монда әйтергә кирәк, менә коронавирус ул күп вакытта симптомсыз үпкәдә үзгәрешләр булдырырга мөмкин. Шуның өчен флюорография уза икән, ул вакытта туберкулезга каршы профилактик тикшерүдә узып була һәм инде күпмәдер проценты коронавируста табылырга мөмкин дип әйтеп була. Равил әфәнде, коронавирусның икенче дулкыны көтеләме? Менә без бу дөнья күләмендә дөрестән дә әйтәләр, икенче дулкын булды дип, бу инде менә шу профилактик чараларны киметкән аркасында артып бараларын саннары. Ләкин безнең Россия күләмендә мин әйтәләм, бездә беренче дулкыны бетмәде. Шуның өчен инде бу чиракта мин яңадан үземнең фикеремне әйтәм. Кызганычка каршы күп вакытта бездә коронавирусның саны киметелеп барды. Без инде менә әйтәбез, бөтен дөнья белән чагыштырганда бездә инде тестлар коронавируска бик күп узылды дип, ләкин ул тестларның сыйфаты бик яхшы дип әйтеп булмый. Шуның өчен бездә инде авыруларның саны кимерәк булып табыла. Әгәр дә аны бит инде сыйфатлы тестлар белән узылган булса, ул вакытта дөрестән дә авырулар саны күбрәк булырга мөмкин. Инде сыйфаты начар булса, ләкин инде
politik мәсьәләләр аркасында шыннап авырган кешеләрнең санын киметеп күрсәтәләр икән, ул вакытта ул шил тарала һәм инде кешеләр үзләренең инде саклануын киметергә мөмкин. Безнең арада авыру кешеләре аз, шулай булгачны бу куркыныч түгел икән. Бу очракта мин яңадан кабатлап әйтәсем килә, бу авыру бар, коронавирусны инде бер кеше дә уйлап тапмады дип әйтеп була. Дөньядагы барлык кешеләр дә COVID-19 вирусы белән авырып чыгачак дигән имеш-мимешкә ышаныргамы? Дөрес, инде менә бу чирдә генә түгел, бүтән чирләр буенча да без әйтәбез коллектив иммунитет дип. Коллектив иммунитет дигән сүз ул нәрсә? Менә әгәр дә халык арасында бер 70% кеше я авырган икән, я инде аларга вакцинация ясап, аларында организмларында антителлар бар икән, ул вакытта дөрестән дә бу эпидемия дип санап булмый, бу аерым-аерым авырулар гына булачак мөмкин дип саналар. Шуның өчен инде бүгенге көндә безнең төп максат кешеләр җиңел формада гына авырса, ул вакытта зыяны кимерәк булачак һәм инде шушы коллектив иммунитет тудыраларга мөмкин һәм шуның өчен инде дөрестән дә авыруларның бу эпидемияны туктатып булар дип әйтеп була. Вакцинация чаралары шуның өчен күрелә. Менә шушы инде вакцинация кеше уза икән, ул вакытта дөрестән дә авыртмас дип. Ләкин вакцинация турында әйткәндә миннән сорыйлар, бу вакцина әйбәтме, начармы? Мин бу чаракта әйтәләм, мин әйбәтме икән, начармы икән әйтә алмыйм, әле ул тикшерелеп бетмәгән. Тикшерелеп беткәчтән шуннан соң әйтермен. Дөрес, менә инде коронавирус белән авырган кешеләргә, әгәр дә аларның менә организмда G антителалар дигән атала инде ул, әгәр дә алар табылган икән, аларга вакцинация бүгенге көндә узасы юк, аларның үзләренең иммунитетлары да коронавируска каршы бар. Инде менә безнең тикшерүле уздырылган буенча республикада 31% кеше шушы авыруны инде уздырган дип әйтеп була. Ләкин без әйтәбез 70%-ка әле җитмәгән, шуның өчен инде бу киңрәк тикшерүле уздырылырга тиеш һәм инде ул вакытта дөрестән дә әйтеп була, барма юкмы икән, күп вакытта коронавирус авыруы симптомсыз булырга мөмкин, я инде ул бик җиңел формада гына узарга мөмкин. Шуның өчен инде кешеләргә мин тәкъдим итәм, шушы иммуноглобулин G-ны тикшерергә вакцинациягә хәтле. Шул тикшерүне узмыйча мин вакцинациягә бармас идем. Равил әфәнде, бик зур рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.